Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 11 декабрь пәнҗешәмбе көне атна кичен. Әнкарада 14 сәгать сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркиядәге илче Том Барак Төркия Газа тотрыклылык көченә кушылырга тиеш диде. АКШның Төркиядәге илчесе һәм Сүрия махсус вәкиле Том Барак Төркиянең хәрби сәләте һәм Фәләстинне төркем Хамас белән булган диалог каналларын нигезнәмә күрсәтеп, Газа өчен корылуы тәкъдим ителгән халыкара тотрыклылык көченә кушылуы зарурлыгын белдерде. Пәнҗешәмбе көнне Израиль журналист Амичай Стейн тарафыннан X платформасында уртаклашылган белдерүләрдә Барак Төркиянең халыкара тотрыклылык көчен ныгытачагын әйтте. Барак түбәндәгечә дәвам итте. Тәкъдимебез булай иде: төрекләрнең төбәктә иң зур һәм иң эффектив җир өсте көчләре операциясенә ия булганы һәм Хамас белән диалог алып барганы өчен бу вазгыять бәлки басымны киметергә булышачак көч структурасының өлеше була ала. АКШ илбашы Дональд Трампның планы кысаларындагы утны туктату килешүе 10 октябрьдә гамәлгә керде һәм 2 еллык Израиль һөҗүмнәрен туктатты. АКШ Вәкилләр палатасы Пентагон сәясәтен билгели торган $900 миллиард күләмендәге милли саклану вәкаләте турындагы канунны кабул итте. Канун проекты түбән палатада 312-гә 112 тавыш белән кабул ителде һәм бәяләү өчен Сенатка җибәрелде. 3000 битлек канун проектының мөһим пунктлары арасында Украина иминлегенә ярдәм итү инициативасы кысаларында Украинага $400 миллион бүлеп бирү һәм Бешар Асад җитәкчелегендәге Сүрия режимына карата санкцияларны бетерү бар. Канун проекты шулай ук Израильгә Тимер гөмбәз кебек уртак ракета саклану инициативаларында үз иченә алган $600 миллион күләмендә фонд бирә. Испания хөкүмәт рәисе Педро Санчес Фәләстин дәүләт башлыгы Мәхмүд Аббас белән Мадридта очрашу вакытында халыкара җәмәгатьчелекне фәләстинләрнең авыр хәлләре онытылмасын өчен тавыш күтәрергә чакырды. Кеше хокуклары көне уңаеннан Ла-Монклоа сараенда чыгыш ясаганда Санчес бу вакыйганы бик символик дип бәяләде. Ул бөтен дөнья кеше хокуклары декларациясенең еллыгын искә төшерде һәм кешелек горурлыгының шартсыз, тиңсез һәм бәхәссез кыйммәт булуын ассызыклады. Санчес шулай ук Мадридның 2 дәүләтле чишелешне яклавын кабатлап, аны Израиль белән Фәләстин арасындагы конфликтка мөмкин булган бердән-бер чишелеш дип атады. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Исландия 2026 Евровидение җыр бәйгесендә катнашмыйчак. Бу хакта илнең дәүләт телеканалы РУФ чәршәмбе көнне хәбәр итте. Сәбәбе узган атнада Израильнең ярышта катнашуы раслану. Киләсе Евровидение май аенда Венада үткәреләчәк. Израильгә анда катнашу рөхсәте бирелү карарыннан соң Испания, Нидерланд, Ирландия һәм Словения Израильнең Газадагы гамәлләренә протест белдереп ярыштан чыкты. Исландия узган атнада Израильнең катнашуын тавышка куюны таләп иткән илләр арасында иде. Италия ашсулары ЮНЕСКОның кешелекнең мадди булмаган мәдәни мирасының репрезентатив исемлегенә керде. Италия хөкүмәте әйтүенчә, бу исемлеккә бөтен бер милләтнең ашсулары беренче тапкыр кертелгән. ЮНЕСКО Италия ашсуларының пицца, макарон һәм туңдырма гына түгел икәнен танып, бу танылган ашсуларның төрлелеген һәм йолаларын үзенең мадди булмаган мәдәни мирас исемлегенә өстәде. Хөкүмәте көн тәртибенең берлеше буларак Made in Italy, Италиядә ясалган продуктларны премьер-министр Джорджо Мелони чәршәмбе көнне ясаган белдерүендә бу тәрәккыятьнең кимлекләренә хөрмәт булуын әйтте. Мелони түбәндәгечә дәвам итте. Чөнки без итальяннар өчен аш-су ул ризык яисә рецептлар җыелмасы гына түгел. Ул күбрәкне аңлата, ул мәдәният, гореф-гадәтләр, хезмәт, байлык. Наполидагы пицца ясау һәм эспрессо каһвәсе булай да ЮНЕСКОның кешелекнең мадди булмаган мәдәни мирасының репрезентатив исемлегендә урын ала. Мелони хөкүмәте 2023 елда тагын да күп итальян ашсуларының исемлеккә керүен тәкъдим итте. Римдагы бер ресторан хуҗасы
Элеонора Салталиппи әйтүенчә, Италия үзенең аш-сулары өчен гасырлар дәвамында әниләр һәм дәү әниләргә бурычлы. 43 яшьлек Салталиппи АФП агентлыгына булай диде: "Бу аш-су бүлмәсендәге хатын-кызларның визионыннан туган мирас". Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Анадолуның танылган дин эшлеклесе, фикер иясе һәм шагыйрь Мәүлана суфыйлыкның алдынгы вәкилләреннән берсе булып тора. Ул әйткәнчә, үлем Аллаһка кавышу көне. Елауны, борчылу, кайгыруны тыйган Мәүлананың Анадолу уфыгында яңгыраган сүзләре бүгенге көндә дә әһәмиятен югалтмыйча Төркиядә генә түгел, дөньяның төрле почмакларында яңгыравын дәвам иттерә. Һәр ел 17 декабрь көнне Төркиянең Коnya каласында үткәрелүче Шәби Арус кичәләренә дөньяның төрле почмакларыннан меңнәрчә кеше аның "Кем булсаң да кил" чакыруына колак салып килә. Кешене алгы планга чыгарган фәлсәфәсе белән дөньяны яктырткан Мәүлананы якты хисләр белән искә алабыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең борынгы бәйләнешләрдән стратегик максатларга кадәр Төркия-Венгрия туганлыгы исемле язмасын тәкъдим итәбез. Берничә көнлек Венгрия премьер-министры Виктор Орбанның Төркиягә рәсми сәфәре вакытында Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган белән Долмабахчы офисындагы очрашуы ике ил арасындагы мөнәсәбәтләрнең дәрәҗәсен тагын бер тапкыр күрсәтте. Бу сәфәр кысасында үткәрелгән югары дәрәҗәле стратегик хезмәттәшлек шурасы җыелышында мәгариф һәм саклану сәнәгатеннән алып технология һәм икътисадка кадәр төрле өлкәләрдә 16 килешүгә кул куелды. Лидерлар хәзерге якын хезмәттәшлекне тагын да тирәнәйтү теләкләрен белдерделәр. Ике яклы сәүдә күләмен 6 миллиард доллардан 10 миллиард долларга күтәрү турында уртак карарларын игълан иттеләр. Энергетика, транспорт һәм саклану кебек стратегик өлкәләрдә уртак адымнар ясау катгыйлыгы да белдерүләрдә аеруча ассызыкланды. Төрек һәм мажар халыклары арасындагы мөнәсәбәтләрнең гасырлар дәвамындагы тирән тарихи һәм мәдәни нигезе бар. Урта гасырларда мажар җирләренә күченеп урнашкан Печени һәм Кубан кыпчак төрки кабиләләре ул вакыттагы Маҗарстан армиясында мөһим роль уйныйлар. Вакытлар узу белән мажар милләтенең мөһим элементларына әйләнәләр. Бу уртак тарихи мирас ике милләт арасында көчле туганлык хисе тудыра. 19 гасырдан башлап мажар галимнәре мажарларның этник чыгышы һәм ватаннары турында киң тикшеренүләр үткәрәләр. Төрки халыклар белән туганлык теорияларын тикшерәләр һәм мажарлар белән төрекләр арасындагы тел һәм мәдәни охшашлыкларга игътибар юнәлтәләр. 20 гасырда Төркия-Маҗарстан мөнәсәбәтләрендә туранчылык идеологиясе хәлиткеч роль уйный. Милли үзаң эзләүче мажар зыялылары төрекләр белән уртак тамырларга басым ясап туранчылык фикерен яклыйлар. Айруча Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында туранчылык хәрәкәте Венгриядә көчәя һәм Австрия-Венгрия императорлыгы белән Госманлы дәүләте берлектәш булалар. Милли көрәш елларында Венгрия җәмәгатьчелеге Анадолудагы төрекләрнең бәйсезлек көрәшен якыннан күзәтеп барды һәм хуплады. Бу мажар җәмгыятендә төрек милләтенә карата симпатияны тагын да арттырды. Җумһуриятның беренче елларында мажар туранчыларының керешүләре ике ил арасында мәдәни һәм академик хезмәттәшлекне ныгытуга юл ачты. Төрек-мажар дуслыгына зур әһәмият биргән Мустафа Кемаль Ататürk яңа оешкан Төркия җумһуриятен төзү барышында аның структурасында мажар галимнәренең белемен һәм тәҗрибәсен киң кулланды. 1923 елда имзаланган дуслык килешүе бу тарихи якынаюны рәсмиләштерде. Ныклы нигездә мөнәсәбәтләр урнаштыру мөмкинлеге бирде.
2010 елдан соңгы чорда Мажарстан Көнчыгыш ачылышы дип аталган тышкы сәясәт юнәлешен кабул итте. Бу Төрки дөнья һәм Азия белән якынлашу стратегиясе иде. Премьер-министр Орбан җитәкчелегендәге милләтче консерватив хөкүмәт Көнбатыш берлектәшләре белән бер рәттән элеккеге Советлар берлегендәге илләр һәм Азия дәүләтләре белән тагын да ныграк икътисади һәм сәяси мөнәсәбәтләр үстерүгә өстенлек бирде. Үзләрен тарихи яктан хун төрки кабиләләре токымы дип санаган мажарлар төрки дәүләтләр белән мөнәсәбәтләргә аерым әһәмият бирә. Бу мәдәни якынлыкның чагылышы буларак Мажарстан 2018 елда Төрки дәүләтләр оешмасына күзәтүче әгъза буларак кушылды. 2023 елда Авропа Берлеге шикләре эчендә Будапештта беренче тапкыр Төрки дөнья саммиты үткәрелү Венгриянең Төрки дәүләтләр белән интеграциясе артуының символик күрсәткече иде. Орбан үз чыгышларында мажарларның Көнбатышта герман, славян һәм латин дөньялары арасында үзен ялгыз хис иткән, үз халкын көнчыгышта калдырган милләт булуын әйтеп, Төрки дөнья белән мөнәсәбәтләргә һәрвакыт зур әһәмият бирүләрен ассызыклады. Бу сүзләр Мажарстанның туран географиясына карашын һәм бу юнәлештәге тарихи якынлык хисен ачык күрсәтә. Төркия белән Мажарстан арасында икътисади мөнәсәбәтләр соңгы елларда тотрыклы үсеш алды. 2010 елда төзелгән югары дәрәҗәле стратегик хезмәттәшлек шурасы механизмы ярдәмендә ике яклы инвестициялар һәм сәүдә күләме даими рәвештә үсү тенденциясына керде. Мажарстан Төркиянең Авропа Берлеге эчендәге иң якын сәүдә партнерларының берсенә әверелде. Төркия исә Авропадан читтә Венгриянең иң зур базарларының берсенә әйләнде. Автомобиль сәнәгате, машина төзелеше, авыл хуҗалыгы продуктлары, энергетика һәм саклану сәнәгате кебек тармакларда тыгыз хезмәттәшлек башкарыла. Уртак инвестициялар һәм проектлар белән икътисади бәйләнешләр ныгытыла. Сәүдәдә ирешелгән үсеш лидерлар тарафыннан билгеләнгән 10 миллиард долларлык максат нигезендә алдагы чорда да дәвам итәр дип көтелә. Энергетика һәм саклану сәнәгате Мажарстанның Төркиядәге стратегик мәнфәгатьләренең төп өлкәләрен тәшкил итә. Үзәк Авропада урнашкан һәм диңгезгә чыгу юлы булмаган Венгрия энергия белән тәэмин итү куркынычсызлыгы өчен Төркия аша альтернатив чыганакларга мөрәҗәгать итә. Аерым алганда Азәрбайҗаннан Транс-Анадолу табигый газ үткәргече аша килә торган табигый газ Мажарстанның энергетика куркынычсызлыгы өчен мөһим чыганакка әйләнде. Шулай ук саклану сәнәгате өлкәсендәге хезмәттәшлек ике ил мөнәсәбәтләрендә яңа этәргеч көчкә әйләнде. Мажарстан НАТО һәм Авропа Берлеге әгъзасы булуына карамастан, Төркиянең саклану технологияларына зур кызыксыну күрсәтә. Бу өлкәдә Анкара белән уртак проектлар гамәлгә ашыра. Илбашы Эрдоан да Авропада үзгәрүче куркынычсызлык мөхитенә басым ясап, Төркия Мажарстан саклану хезмәттәшлеген, уртак җитештерүне дә үз эченә алган проектлар белән тагын да югарырак дәрәҗәгә күтәрүне карауларын белдерде. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк. Бүгенге көндә төрек һәм мажар халыклары арасындагы тарихи-мәдәни туганлык бәйләнешләре көчле сәяси ирада белән берләшеп, киң кырлы стратегик партнерлыкка әверелде. Орбанның Долмабахчыда Эрдоан белән төшкән фоторәсеме бу борынгы дуслыкның 21 гасырда конкрет хезмәттәшлек белән ныгытылуын күрсәтә. Төркия белән Мажарстан арасындагы якынаюның ике яклы дәрәҗәдә Төрки дәүләтләр оешмасы кысаларында да үсеш алып, алдагы чорда энергетика, саклану, сәүдә һәм мәдәни дипломатия өлкәләрендә яңа уңышларга һәм халыкларның иминлегенә өлеш кертәчәге бик ачык. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең борынгы бәйләнешләрдән стратегик максатларга кадәр Төркия-Венгрия туганлыгы исемле язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар,
Türkiye'ге татар hücretine bağışlangan tavşı dizmemizden bugünkü 50. bölümünde de Muhammed Gayas İshaki turunda sileşubizden devam etimiz. Gayas İshaki'nin muhacirlik devrinde yazıcılık hünerine devam ettiği hakkında eğitip ötken edildi. Bugün onun bu devirde kalemge olgan en mühim hizmetlerinden birisi turunda söz boracak. Onun emigrasiya çırında yazılgan İdil Ural isimli traktatı. Eser 1933 yılda basılı. İshaki'nin bu eseri 20. asır Tatar siyasi fikrinin en ehemmiyetli dokumentlerinden birisi. Eser, Tatar Boşkurt halkının tarihi yazmışın analizlep, İdil Ural tübeginin devletçilikке bazısını formalaştırığı umutulu. Bu tekst İshaki'nin milli devletçi konsepsiyasının en sistemalı forması bulup duran. 1930 yıllarda İshaki Avrupa'da Berlin, Paris, Varşava, Helsinki gibi şehirlerde yaşıyor. Ol Sovetler Birliği'nde represiyalar keskinleşken, milli hareketler torulgan, Tatar Boşkurt elitisi yok etilgen şurunu şitten kuzete. Bu şartlar İdil Ural eserinin tıp maksatın bilgili. Sovet milli siyasetinin asılını faşıydı. İdil Ural halklarının milli hukukların halklara cemaatçilikке anlatı. Tatar Boşkurt devletçiliginin tarihi negizlerin yoklav. İshaki eserine birinci şiratta Avrupa intellektual dairelerine müracaat etip yazı. Şuna göre onda tarihi analiz, etnografik deliller, kolonyal siyasetten tenkitlev, halkara hukuk terminologiyası keng kullanılı. İshaki eserine İdil Ural tübeginin bilgilemesi bilen başlayın. İdil hem Ural arasındaki keng tarihi kenglik, Bulgar devleti mirası, Altın Urda, Qozan hanlığı hem Noğay Boşkurt komponentleri. Bu tübek köp gasırlar devamında özüne has sivilizasiya meydanı bulan. İshaki İdil Ural halkların birdem etno-sotsial biremlik etip koruy. Tatarlar, Boşkurtlar, Mişerler, Kreşinler, Şuvaşlar hem başka Türkiye komponentler. Lekin özek rolünü Tatarlar oynay. Çünkü onlar şehir medeniyetinin negizin teşkil eti. Kitap medeniyeti alıp bari. İslam hem Türkiye dünya bilen beyanışını soklay. Eserinin en ötkün örüşü Resey Sovetler Birliği'nin milli siyasetini analiz. Ruslardan kolonyal özleştiriu strategiyaları, Pravoslavya aşı Ruslaştırу siyaseti, mekteplerini yabu hem tilini şeklev, sevde hem şehir turmuşun Ruslaştırу, 20. asırның 30. yıllarındağı represiyalar. İshaki bu prosesni, şuşı barışını kolonyal imperializm deb atauga yakın kilen. İshaki Stalin şurundağı milli territorial avtonomiya sistemasını faşıydı. Avtonomiyalarının şımarlıkta öz idarege iya bulmuvu, elitilerini yok etu, Tatar Boşkurt birdemligen tarqatı, Tatarstan'dan Boşkurstan'a ayırıp koyu, territorial bürünüşünün yasalmalığı. Bu ülüş eserinin propagandistik tugil, analitik siyasi traktat buluğunu kürsede. İshaki, İdil Ural devleti ideyasının tübendeki faktorlarga negizli. Bulgar devletinin mirası Qozan hanlığı, İdil buyu şehir sivilizasiyası, Türkiye İslam medeniyeti, köp komponentli sosyal struktura. İdil Ural devleti tübendeki tübeklerini özdeşine olurga tiyiş. Qozan, Ufa, Efe, Orenburg, Samara, Sember, Sarıdağ, Perm, Votkinsk yokları. Bu madenli ol Avrupa'daki federatif devletler bilen çağıştıran. İshaki, kileşek devlet sistemasında Tatar Boşkurt dillerinin tegizligin,
İslam medeniyetinin irikli üsüşün Türkiye halklar arasında aşık kenglik bulduğunu takdim etti. İshaki, İdil Ural'ını Avrupa bilen Asya arasında köpür, Avrasya sivilizasyası uzagi dip qarı. İshaki eserini Avrupa siyasi doirelerinde anlatıp yazı. Tatarlarının muhtaç halk tügül sivilizasyayla tarihi millet boluğun delili. İdil Ural tübegen stratejik ehemmiyetli region etip kürseti. Bolşevizmning milli halklar için korkunçlığın anladı. Eser türlü yıllarda Tatarca, Arap hem Latin grafikasında Türkçe, Almanca, Nemisçe, Rusça, Japonca hem Polak tillerinde bastırılgan. Gayas İsaki'nin İdil Ural eseri emigratsiyada, muhacirlikte yazılgan hem Tatar milli fikrinin tarihi üstüşüne tiren yoğuntı yazılan traktat. Ol, İdil Ural tübegenin tarihi birdemliligin raslı. Rus hem Sovet kolonyal siyasetin faşidi, milli devlet ideyası için negiz salı. Avrupa'da Tatar meselesini kütere. Bugün bu eser milli devletçilik fikri tarihin İranı için en ehemmiyetli şanaklarının birisi dip etirge mümkün. Mahtaram Tonşar, Fenner doktoru İlyas Miftahov azilegen tavşı dizimizden kilesi şaralışında uçaşı emeti bilen isen imen bolağız. Tatarlardan Türkiye'ye muhacirligi. Muhterem tınlавчылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşurulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Yardı saatlik topşurularımızın kabatlauın Türkiye hem Kazan vakti bilen saat kişki 8. yartıda 42 derece künçıgış yönelişindeki Türksat 3 hem Türksat 4 yerişinleri bilen ishtabkırdabu.trt.dinle.com internet sahifesi aşa Vot West Radio kanalından tanıyılasız. Elige biz sizin bilen sağ bullaşabız, efirde kilesi uçraşuğa kadar.